тапшыруның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 53 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мартышев Илдар Сәгид улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Райна, әтисе Сәгид, әнисе Сафия, Сызрань шәһәреннән улы Илнар тормыш иптәше Регина, Казаннан кызы Расимә тормыш иптәше Альберт, оныклары Реналь, Иделия, Даниэль һәм Ралина, Тольяттидан Кадырметовлар гаиләсе, сеңлесе Наилә тормыш иптәше Сәид, Беловлар гаиләсе, сеңлесе Гүзәл тормыш иптәше Рафаэль, племянницасы Асия тормыш иптәше Ильфат, племяннигы Кәрим тормыш иптәше Камилә һәм Лилия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген бу тормышта чын ир-ат исемен яклап чыга алган сөекле тормыш юлдашым, үрнәккә куярлык әткәебез Газиз бабакаем күркәм туган көнен билгеләп үтә. Якыныбыз турында никадәр генә җылы сүзләр сөйләсәк тә аз булыр. Без яшьли кушылганда ук тормыш иптәшем бик җитди һәм тырыш булуын күрсәтте. Гаилә башлыгы буларак ул бик тыйнак, кирәк чакта кырыс һәм ышанычлы да булды. Ике татлы балабыз тугач, ул алар өчен чын әти булды. Бар эштә дә аларга үрнәк. Хезмәт юлы да аның намуслы. Бер генә көн дә тынғы белми, яшәгән якыныбыз артында без гомере буе ышанычлы кыя артында булганда яшәдек. Шуңа өебезне дә булдырдык, ике балабызны да укыттык. Бүгенге көндә инде кадерле оныкларыбызның яраткан әби-бабалары булып яшибез. Үзебездән читтә яшәгән балалар кунакка кайтуын сагынып көтәбез. Оныклары кайткач, бабалары яныннан китмичә, аңа бар эштә дә ярдәм итеп, аның белән уйнап йөриләр. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, әти-әни, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Әти, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әни белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әни белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле балабыз, яраткан абыебыз, ел арасында, юл ераклыгы да үз туганыңның якынлыгын йөрәк белән тоярга һич мәшәкатьләми. Ул сүз белән әйтеп, аңлатып бетерә алмаслык мөгъҗиза, туганлык хиссе. Ул барыбызга да, кайгыда да, шатлыкта да сердәшче, киңәшче, ярдәм итүче дә була. Ансыз бер бәйрәмебез дә узмый. Алда да шундый ук күркәм гомер кичерергә язсын кадерле безгә. Тормыш иптәше Райна белән тигезлектә, балалыклар бәхетенә куанып, 100гә кадәр яшәсеннәр. Акчаң бетеп хәлең китсә, дуслар яннан юк була. Андый чакта янәшәңдә тик туган гына кала. 7 ятны көнләштереп яшигәле туганым. Иңне-иңгә куеп һәр чак иң кадерле булганым. Бай яшәмәсә дә туган, ярдәмгә кулын суза. Авыр булган чакларыңны ул синең белән уза. Без бер нәсел балалары, булсын уебыз уртак, матур, бәхетле яшәрбез бердәм һәм бергә булсак. Котлы булсын туган көнең, бәхетләрең агылсын. Булган бөтен кайгы хәсрәт бары артта тик калсын. Хөрмәтле Илдар Сәгидович, якыннарыгыз юллаган теләкләр матур җырга үрелә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлим дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган könün yaktı bulsun, karanlığa yoğalma. Bәхетле bulup kaygı görme, sağışlarga uğralma.
alma. Tuğan könün yoktu bolsun, karanlığa yoğalma. Qarama ağır sularga yaşligini kızganıp, Uttırma tuğan könümde yaşlarine şılanıp, İstin jiller nazlap seni, baş isimler kayınlar, sayrar kuşları kayın sayın, sinde yıla sayraklar. Bəxtli bolup kaylı kurme, sadışlarga uğrama. Tuğan könün yoktu bolsun, karanlığa yoğalma. Bəxtli bolup kaylı kurme, sadışlarga uğrama. Tuğan könün yoktu bolsun, karanlığa yoğalma. Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek oğarma. Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. İlir bəxtlik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazit enken bulak itken, in zor bulak şu bulur. Bəxtli bolup paylı kurme, sadışlarga uğrama. Tuğan könün yoktu